Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр! Бүген Казанда бик матур вакыйга. Беренче тапкыр оештырылучы Халыкара Җәлил укулары конкурсына йомгак ясала. Бу конкурс балалар арасында тиз арада популярлык казанды. Анда республикадан, Россия төбәкләреннән, шулай ук чит илләрдән дүрт меңләп бала катнашты. Алар Җәлил шигырьләрен өйрәнделәр. Һәм бу конкурста һәрберсе җиңергә тели. Конгресс сайтында алар өчен тавыш бирергә дә мөмкин иде. Ә инде менә бүген жюри алар арасыннан иң-иңнәрен сайлап алачак. Финал өлешенә барлыгы 64 бала узды. Һәм без бүген сезгә аларның чыгышларын тәкъдим итәбез. Кеше белән борыннан булмады һич татулык, Көн саен бер усаллык. Көн саен бер катылык. Мин кибәргә көл өрсәм, ул чыгарып көл түгә. Мин коймага кар исәм, ул таратып бетерә. Быел абзар астыма чәчтем кызгыл кәбестә. Күршем инде билгеле, киртә миңа һәр эштә. Минем кызыл кәбестәм Кыяклангач, өлгергәч, быел бәлеш ашыйм дип, эшкә җылы йөгергәч, күршем беркөн базардан алып кайтты бер кәҗә. Оныта алмыйм бу матлыгын, аны шушы көнгәчә. Һәр көн килә кунакка, мут басып тоякларын. Коеп, коры бетерде кәбестәм кыякларын. Бетте бакчам, кырылды. Һый чара юк каһәргә, охшап калды түтәлләр. Бомба төшкән шәһәргә. Хәзер инде ачудан кәбестәмне ташладым һәм күршегә үч итеп бүре асрый башладым. Беркөн күршем кәҗәсен суеп кунак чакырды, мине түргә утыртты. Шундый әйбәт, акыллы, белмәгәнмен күршемне. Ул шундый ипле икән, бакчам саклый алмадым, Үзем гаепле икән. Күрше сөеп күршесен дусларча сүз катмаса, юк ачуны бар итеп эчтә бүре сакласа, иң начар шул икән. Тәүбә тәүбә бу эштә. Кунак итәм күршемне, өлгергәч тә кәбестә. Бер үгет. Мин күп күрдем филдәй кешеләрне, киң күкрәкле, Тимер бәдәнле, тик күрәсе иде, эше белән кеше булган иң чын адәмне. Кем сокланмас көчкә тимер сынса һәм су чыкса баскан эзеңнән. Тик ни файда, көчең филдәй булып, эшең булса чыпчык тезеннән. Эзе калсын көчсез намусыңның, ни үтсә дә синең кулыңнан. Көчлелегең белән Горурланма, кешелегең белән горурлан. Сәгать суга! Дыңны, дыңны! Гәрбия таңыннан! Бакчага барырга 15 минут калган. Була, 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 була. Соңыннан. Муса Җәлил Кызыл ромашка. Иртәнге таң нурыннан Уянды ромашкалар. Елмаеп хәл сорашып, Күзгә-күз караштылар. Назлады җил аларны, Тибрәтеп ак чукларын. Таң сипте өсләренә Хуш исле саф чыкларын. Чәчәкләр кәефләнеп җай гына селкенделәр. Һәм кинәт шунда гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел моңаеп утыра Ромашка кызы. Тик чуклары ак түгел, кан шикелле кып-кызыл. Чәчәкләр. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-береннән. Ничек болай берүзе ул кызылдан киенгән? Әйттеләр, Син, сеңелкәй, ник үзгәрдең, нишләдең? Нидә кызыл чукларың, нидә алсу төсләрең? Әйтте кызыл ромашка, Төнлә минем яныма ятып батыр сугышты, атты дошманнарынна. Ул берүзе сугышты 15 укчыга каршы. Чигенмәде, тик таңда ярланды кулбашы. Аның батыр ал каны тамды минем Чулкларга минем кызыл күлмәгем бик охшады Чулпанга. Егет китте, мин калдым, канын саклап чулымда. Көн даны сагынып, балкыйм мин таң нурында! Муса Җәлил, бакчачы. Бик уңган безнең бакчачы бабай, Яше үзенең туксанда бугай. Ул кояш белән бергә кузгала, Көрәген ала, җиңен сызгана. Түтәлләр казый, гөлләр утырта, Алмагачларның башларын кырка. Түтәлне тутырып үсә җиләкләр, Нәркис, миләүшә, Сөмбел һәм мәкләр. Язын бакчага кайталар кошлар, Безнең кадерле канатлы дуслар. Муса Җәлил, Хәдичә. Күрше кызы Хәдичә шулай гадәттәгечә озак йөреп бакчада кичегеп кайтты кичә. Каравылчы картаның ишетмәгән кайтканын, шуңа күрә ачмаган Хәдичәгә капканы. Капкада тимер йозак. Хәдичә көткән озак, тышта кунып булмый бит, булса да гәрчә йөз ак. Ахры кызга уй керә. Төнлә белән кем күрә? Күп тикшерми Хәдичә, койма аша сикерә. Кайтып керә йортына, кайткач бар да онтыла, тик кадакка эләгеп юбка гына ертыла. Ул көн соң дип ямамый, аны-моны карамый, иртән китә хезмәткә, кичегергә ярамый. Әле дә кичә соң кайтып, йоклаган кырын ятып, күрше карчык эшенә чак җибәргән уятып. Әй, Хәдичә, Хәдичә, кичегеп кайтып кичә, нинди эшкә чалдың? Яңа мода чыгардың. Кызлар, төнлә йөрмәгез, коймадан сикермәгез, тагын әллә ни ертып, мода дия күрмәгез. Җырлый-җырлый Дилбәр күлмәк тегә. Кулларында көмеш инәсе. Җырлар түгел, җилләр җитә алмас ерак җирдә күлмәк иясе. Кулы йөгерә ефәк сатин буйлап. Тирән сагыш уйчан йөзендә ефәк чигеш булып ятып кала йөрәк сере энә эзендә. Атлас белән каей ул якасын. Ука белән тота җиң очын. Шул күлмәккә җыйнап биргән төсле йөрәгенең бөтен җылысын. Һәр чигештә күпме яшь тамчысы. Күпме сагыш һәрбер җөендә. Шул күлмәкме булмас яшь егетнең йөрәк дусты. Диләрә, Йөргән җирендә. рәхмәт. Ул бит үлегән. Ничек илтик аңа? Сез илтегез, үлгән булса да. Кигерегез аңа бу күлмәкне тәнен туфрак күмгән булса да. Ул терелер, кигәч бу күлмәкне яшәү уты Тагын кабыныр. Мин бит аны сөйдем чын күңелдән. Мин бит аны көттем, сагынып. Тыңладылар аны. Сөйгән кызның сүзе чындыр кебек күренде. Һәм күлмәкне илтеп яшь егеткә кигерделәр. Егет терелде. Рәхмәт. Соңгы җыр. Җир йөзе шундый киң, күңелле һәм якты. Тик төрмәм караңгы, ишеге йозаклы. Күктә бер кош оча. Югары! Югары! Мин ауныйм идәндә, кулларым богаулы. Ташта бер гөл үсә, яңгырга коенып. Мин кибәм, мин сулам, төрмәдә боегып. Мин беләм, бик татлы да яшәү тойгысы. Тик инде мин үләм, бу җырым соңгысы. Соңгы җыр. Җир йөзе шундый киң, күңелле һәм якты. Тик төрмәм караңгы, ишеге йозаклы. Күктә бер кош оча, югары, югары. Мин ауныйм идәндә, кулларым богаулы. Тышта бер гөл үсә, яңгырга коенып. Мин кибәм, мин сулам, төрмәдә боегып. Мин беләм бик татлы да яшәү тойгысын. Тик инде мин үләм, бу җырым соңгысы. Муса Җәлил. Ишек төбендә. Үтеп барам шулай урам буйлап. Каратны да күрәм, бер бала. Звонокка үрелә, буе җитми. Аптыргач карап, уйланам. Мин балага киләм. Әллә, димен, звонокка буең җитмиме? Җитми шул, ди. Кая үзем басыйм? Бернеме дим, әллә икеме? Биш, ди. Басам. Шуннан бала әйтә. Абзыкай, син нинди йөрәкле! Әйдә качыйк хәзер, хуҗа чыкса, икебезгә дә бирер кирәкне! Муса Җәлил, Бүреләр. Кешеләр сугыша, кан коя. Киселә меңнәрчә гомерләр. Төн буе улашып якында Иснәнеп йөриләр бүреләр. Күпме кан, күпме яшь, ат бите, Ялтырый бүренең күзләре. Бит моны төн буе атышып Тураган кешеләр үзләре. Бүреләр башлыгы карт бүре, Исерек кешеләр канына Йөргәндә сискәнеп туктады Бер авыр яралы янына. Яралы ыңгыраша, саташа, Каенга терәгән башкаен. Кызганып егетне җил белән Тибрәнеп сыкрана ак каен. Кызганып егетне елыйлар Миләүшә һәм ләлә чәчәге. Тәгәри үләнгә чык түгел Гөлләрнең гөнаһсыз яшьләре. Карт бүре егетне иснәде, Аптырап күзенә карады. Һәм кинәт нидәндер сискәнеп Бер читкә тайпылды яралы. Яралының зәгыйфь сулышы Бәрелде бүренең борынына. Юк, бүре тимәде, сак кына борылып юнәлде юлына. Муса Җәлил, ышанма. Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, ул егылган арык дисәләр, син ышанма, бәгърем. Мондый сүзне дуслар әйтмәс, якын күрсәләр. Байрагыма каным белән язган антым чакыра алга барырга. Хакым бармы минем абынырга? Хакым бармы арып калырга? Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, алмаштырган илен дисәләр, Син ышанма да тор. Мондый сүзне дуслар әйтмәс, мине сөйсәләр. Муса Җәлил, соңгы үпкә. Эчем тулы каргыш, үпкә белән Китәм инде җирнең өстеннән. Мескен әни мине юкка гына Күз нурларын түгеп үстергән. Юкка гына күкрәк сөтен имзеп, Бишек җырын җырлап тирбәткән. Дөньясына нәфрәт. Каргыш белән чыкты ул җыр минем йөрәктән. Әйтче, дөнья, синең газабыңа Түзмәдемме хәлем беткәнче, Түзмәдемме иксез-чиксез сабрым Яшем белән агып беткәнче? Һәр хәшәрәт җирдә теләгәнчә Суда йөзде, суда җебенде. Ә мин менә соңгы сулышымда да Чылаталмыйм кипкән ирнемне. Әниягә Кукмара. Кадерле әнием. Казаннан актык тапкыр китүем минем тормышымда булган соңгы еллардагы иң авыр көннәрнең берсе иде. Ул көнне мин һич тә оныта алмыйм. Шуңа күрә сиңа бу турыда язып җибәрергә булдым. Моңарчы мин синнән аерылып ике мәртәбә фронтка киттем. Әмма соңгы китүем элеккеләренә караганда 100 тапкыр авыррак булды. Нигә шулай булгандыр, аңлата алмыйм. Чулпан турында уйлаганда, минем бәгърем өзгәләнә. Мин үлемнән курыкмыйм. Бу буш сүз түгел. Без үлемгә җирәнеп карыйбыз дип әйтәбез икән, бу чыннан да шулай бит. Әгәр дә мин исән чакта нинди дә булса үлми торган эш эшләп калдыра алсам, моның белән мин икенче кабат яшәргә, үлгәннән соң да яшәргә хокук алам. Дөньяда шундый итеп яшәргә кирәк, үлгәннән соң да үлмәслек булсын. Яшәүнең бөтен максаты шунда түгелмени? Шуннан инде болай йөри башлыйм. Әгәр дә мин Ватан өчен сугышта батырлык эшләп һәлак булам икән, моны һич начар дип әйтеп булмаячак. Ник дисәң, кайчан да булса табигать законнары нигезендә минем гомерем бетә бит. Минем тормыш җебем өзелергә тиеш бит. Әгәр дә мине сугышта үтермиләр икән, түшәктә ятып үләрмен. Дөрес, ул чагында, бәлки, мин яшь булмам, картаеп үләрмен. Ләкин ул көн килеп җиткәнчегә кадәр булган 30-40 ел эчендә мин бик күп яхшы әйберләр тудыра алырмын. Бәйгедә катнашучылар Муса Җәлил турында үзләре иҗат иткән әсәрләрне дә сөйләде. Бакчадагы көнбагышка ияләшкән чыпчыклар көнбагышны саклар өчен алып чыкты капчыклар. Һәрберсенең башына кидереп чыктым капчык. Чыпчык түгел, карак та ашый алмасын качып. Ышанычлы булыр дип, дәшеп алдым Акбайны. Кат-кат кисәтеп әйттем, яхшы сакла бакчаңны. Көнбагышлар өлгергән. Җыербыз ике-өч көннән. Һичкем якын килмәсен, китәсе булма моннан. Татарның батыр улы. Гади исем. Бары тик дүрт хәреф. Немец төрмәләрен ул күргән. Туган иле, туган халкы өчен горур килеш елмаеп үлгән. Тоткынлыкка язган шигырьләрен кечкенә җыентыкка ул туплый. Гильотина, үлем машинасы гомер юлын аның тәмамлый. Үзе киткән, ә иҗаты калган. Исемеңне җырга салабыз, татарның син мәңге үлмәс улы, безгә өлге. Муса агабыз. Сезгә үземнең Муса Җәлилгә багышланган Бер горурлык хисе яна миндә дигән темага эссене тәкъдим итәм. Һәр җәйне без гаиләбез белән Оренбург өлкәсенә Тозлы күлгә барабыз. Соль-Илецк шәһәренә барып җиткәндәрәк юлыбыз Мостафа авылы аша уза. Әлеге яшеллек эченә чумып утыручы бу авыл гади татар авылы сыман. Башка авыллардан аермасы да юк диярлек. Шул ук бизәкле тәрәзә өлгеләре, төзек йортлар, матур урамнар. Ләкин бу авылны Рәсәй картасындагы башка авыллар кебек үк бер татар авылы инде дип уйлаучылар тирән ялгыша. Мостафа гади авыл түгел. Мостафа, татар халкына герой шагыйрь Муса Җәлилне үстереп биргән бик зиннәтле авыл. Биредә 112 ел элек кечкенә Муса дөньяга аваз салган. Иптәш малайлары белән агач атка атланып атлы уйнаган, каз бәбкәләре саклаган. Мостафалылар ул вакытта әлеге кечкенә малайның исеме тарих битләренә алтын хәрефләр белән язылып калыр дип уйлап та карамагандыр. Юлыбыз Мостафа аша үткәндә, минем күңелемдә һәрвакыт хисләр өермәсе кузгала. Күз алдымда кинофильм лентасындагы кебек вакыйгалар җанлана башлый. Хөсәения мәдрәсәсе. Беренче шигырь җыентыгы. Язучы дуслар, Казан, Мәскәү шәһәрләре, 1941 ел, Минзәлә, Курск дугасы, әсирлек. Әлеге урында йөрәгем күкрәк читлегеннән атылып чыгардай булып сулкылдап куя. Фашистлар алдында башын имәгән каһарман татар кешесе! Куллары богаулы булса да, соңгы сулышына чаклы көчле рухлы булып калган герой шәхес. Фашист гильотинасы башын киссә дә, халкына булган тугрылыгын юкка чыгара алмаган. Үзем иҗат иткән шигырь, Батыр шагыйрь. Шигырьләре җырлап тора. Муса абый Җәлилнең әле поэмалар да күңелдә калды безнең. Композиторлар белән ул гел аралашып торган. Шуңа да яңа җырлары тууга сәбәп булган. 41-нең июнендә армиягә алынган, Отвага газетасының корреспонденты булган. Дошман кулына эләккән, бик каты яраланып, язган шигырьләрендә дә утырмаган зарланып. Моабит дәфтәрләрен дә белми икән кем генә. Муса кебек зур шагыйрь дә безнең өчен бер генә. Әминәдән хат. Сагышка манып язамын хатымны сиңа, Муса. Язам да утка саламын. Хат түгел үзем янамын, янмас идем, төн узса. Күбәләктәй кунар гөлне, әй, сайлап очкан чаклар, Күңелләр наздан ташыган, күкләрне кочкан чаклар, Әйләнгән чак башларның синең бер карашыңнан, Шул карашың гомер буе озатып бара сыман. Синле чакларымны җуйдым, җанымнан араладым, Тик ниләр генә эшләтим күземнең караларын. Исләремә төшәсең бит, таңда күзләрем ачсам, Килеп кенә басасың бит, күзләрем йома калса. Хатирәләрнең зәңгәре, истәлекләрнең авы Булып исләремә төшә мәхәббәтле яшь чагым. Безнең матур чаклар иде, яшь чаклар иде безнең. Шаулап чәчәк ата иде гөле тәрәз төбебезнең. Гомерләрен бер дә кызганмыйча, сугыш кырларына киттеләр. Әсирлеккә төшкән Мусаларны төрмәләргә илтеп яптылар. Чәнечкеле тимер чыбык белән уратылган немец төрмәсе. Күпме михнәт, күпме азап чигү халкы өчен булды һәммәсе. Сагынгансың, юксынгансың кызыңны, хатыныңны. Ходай башка күрсәтмәсен син үзең күргәннәрне. Төрмәдә дә безнең өчен күп шигырьләр язгансың. Иҗатыңның гомерлеген әллә шундук сизгәнсең? Илне шулай сөючеләр, чын батырлар булалар. Син күрсәткән батырлыклар тарихларда калалар. Дәһшәтле еллардан кайтабыз. Акрынлап ел арты ел үтә. Дәһшәтле еллардан кайтаваз бүген дә куркыныч төш кебек һәрвакыт йөрәкне әрнетә. Моабит төрмәсе. Камера. Үлемсез яшь шагыйрь бүлмәсе. Ул күргән газапны, афәтне бу җирдә бер кеше күрмәсен. Дошманга карата үч-нәфрәт Мусаның күзендә күренә. Күкрәккә сыймаган үч алу ялкыны сер бирмәс йөзендә беленә. Ул ялкын көннән-көн кабынды, дөрләде, ярсыды, ташыды, таш капчык эченә сыймады. Әсирләр йөрәген яулады. Фашистны көйдерде, яндырды, тез чүкмәс, баш имәс. Горурлык. Иленә, халкына мәхәббәт, Ватанга какшамас тугрылык. Конкурс таләпләре буенча Муса Җәлил турында башка шагыйрьләр язган шигырьләрне дә сөйләргә мөмкин иде. Асия апа язган шигырь, Муса абый китабы. Апам кайтты, ура! Нинди шатлык! Әле китап алып кайткан сатып, рәхмәт әйтеп аны тизрәк кулыма алып, Укыйм, карыйм, рәсемнәрен хәйран калып. Язган аны шагыйрь Муса Җәлил, шигырьләре матур, бик тә камил. Апам әйтә, батырларча һәлак булган, ил тыныч булсын диеп безнең ил. Әнә, сөт-май саклый юаш мәче, ияләшкән икән анда явыз күсе. Булды микән, әбисенә бирер өчен бер карауда үзе ашап куйган. Күрше, әнә суык тигән бер егеткә, борын тарта икән кара читкә. Соң, шул килә, бер кыз белән очрашуга килгән. Тиккә, куык булып сыек маңка кунган биткә. Муса кайтты, Гали Хуҗин. Төрле якта булды безнең юллар. Очратмадым сугыш кырында. Аерса да, төрмә, ут һәм еллар, Кайтты Муса, кайтты җырында. Үлчәдем мин дуслык тойгыбызны 15 елы белән гомернең. Тормыштагы якты эзе булып, Үлмәс җыры калды шагыйрьнең. Арабыздан үзе югалса да, Юк, суытмас һични бу эзне. Көрәштәге Муса, солдат Муса, Йөрәктәге Муса ул безнең. Җәлилгә Гөлсинә Гәрәева сүзләре Казанымның уртасында сиңа һәйкәл куйдылар. Герой, шагыйрь Җәлил диеп, исемен ташка уйдылар. Батырлыкны үлчәмиләр, батырлыкның чиге юк. Дошман белән көрәшкәндә язган һәрбер шигырь ук. Яшәү, үлем арасында язылган шигырьләрен кан тамчысы аша үткән һәр хәрефе сүзләрнең. Җырларым кайтсын илемә, нәрсә ул тән дигәнсен, син мәңгелек Бөек Җәлил, алдан күрә белгәнсең. Әби-бабай, әти-әни яттан сине сөйлиләр. Синдәй шагыйрьләр үлемсез холкың белән яшиләр. Мин дә укып өйрәнермен, сәхнәләргә менәрмен. Муса Җәлил шигыре дип горурланып сөйләрмен. Ничә яшь аңа, ничә яшь? Биш. Бала чагымның һәрбер көнендә әйләнде дөнья туган телендә. Яңгырлар яуды туган телендә, Кошлар сайрады туган телендә, Инешләр акты туган телендә, Ал таңнар атты туган телендә. Исәя төшкәч, тормыш өйрәтте, Дәүләт телен дә, нужа телен дә. Нәфрәт телендә, көрәш телендә. Фашизмның таш зиндан төбендә үлем карарын ишеттерделәр дошман телендә. Ә үзе әйтте, соңгы сулышта актык сүзләрен ана телендә. Җәлилгә бардык. Исемең кебек гүзәл. Гүзәл бинаңда беренче адым, беренче. Алтын чәчле карыйм бүген, Җәлил. Сагына-сагына синең үзеңне. Дәшкән идең мине яңа өеңә. Туры килмәде. Бүген менә, бүген килдем сиңа. Бу инде яңа бит әле. Шундый озак, озын еллардан соң бүген менә тагын бергәбез. Бу йортыңның мәрмәр баскычыннан гүя бергә төшеп киләбез. Син карыйсың, минем йөрәгемә ни эшләгәнен үтә киткән. Ә син, Туфан, нигә үзең генә, ә Луиза кайда? дигән бит. Кичер мине, Муса Җәлилгә багышланган Демблин, Радом, Берлин. Шул юллардан алып барды сугыш мине дә. Шул юллардан дошман чигенә-чигенә алып киткән икән сине дә. Бер үк юлда ике төрле язмыш. Ә мин шунда исән калганмын. Әйтерсең лә дошманнарны куып, мин тик сине эзләп барганмын. Хәтерлимен төрмә коймаларын, бәреп кергән тимер капканы. Үз күзләрем белән күргәнмен мин. Үз кулларым белән тотканмын мин сине харап иткән балтаны. Бу хәтерләр нигә кирәк хәзер? Синең даның шуңа каламы? Палачларга сине бирмәс идем. Кичер мине, соңлап барганмын. Резеда Вәлиева, Соңгы җыр. Үлем, диде палач. Тик бу хөкем тетрәтмәде Муса күңелен. Беләмени палач, шагыйрь хисен, туган илгә аның мәхәббәтен үтерергә мөмкин түгел. Таш камера. Монда беркем белми, үлем кайчан килеп керәсен. Тез чүкмәде шагыйрь, җырлар язды. Дәвам итте шагыйрь көрәшен. Үзем үлгәч, исемемне палач пычратмакчы илем каршында. Әй, җырларым, тизрәк кайтыгыз да, сөйләгез сез аңа барсын да. Язын кайткан сайрар кошлар белән хәбәр көткән чакта улыңнан язгы тургай булып сагышларым, җырым кайтыр соңгы юлыннан. Михаил Сайдуллин, Җәлил кояшы. Атладылар Ишифатка таба. Бу гомернең соңгы әкбәре. Сукты сәгать. Һәммәсенең бүген легендага күчкән мәлләре. Палач каршы ала. Элеккечә тишек капчык кигән башына. Юк, башкарып булмый кара эшне. Беркайчан да кояш астында Караңгыга, төрмә төбенәрәк ымлый һаман. Тоткарланса, исен җуяр адәм актыгын. Кеше башы әкияттәге кебек, өзгән саен кабат үсә лә. Фәлсәфәсе әзер, кереп түнгәч, фәлән кадәр марка кесәгә. Кояш кына менә ярсыта тик, зиндан диварына сыенып, балта белән өзеп алыр иде аны. Тик кояшның юк шул муены. Хәсән Туфан. Чәчәк сибелә җилдә. Төштә миңа нәни кызым килде. Чәчләремне сыйпап тора. Муса Җәлил. Җилләр исә исәр исмәс кенә, Чәчәк сибелә сибелер сибелмәс. Уйлады ул, беркем белмәс инде. Шулай. Яшерен һәлак ителгәч. Ике кулын артка куйган килеш, Үтеп бара алан түтәли. Сабыр гына искән урман җиле, Айлы юлга чәчәк сибә. Ул әйтерсең, бары эштән, менә бары өйгә кайткан чагында уйлап бара чирнең киләчәге, сыйныфларсыз чор хакында. Ике кулын артка куйган көйгә үтеп бара айлы аланны. Иркәлисе килә аның шунда юл буена үскән баланы.